миллион ярым коньякны урладылар. Мин бер көндә чыгардым да түләдем. Бандит дип әйтте, 200 мең түләп, мин ул акчаны кайтарттым. Хәзер ул кеше намаз укый бирә. Син хәерче буласың. Миңа шунда шул хатлакай булды. Аннары әни барып, заявление язып, шуның белән генә туктатты. 30 мең зарплата ша. Минем пенсия ул вакытны 1200 иде. Ул бит бала теләмәде, может, биттем инде. Что теге башын югалтасың, беренче шундый мәхәббәт. Характер авыр сразу әйтәм. Авыр? Ая, шөтүчеләр инде, просто. Бер көн эчеп калды, Алияны алып кайтып, шул күрсәтелмәм. Кире борылып кайту позор саналай. Хайп синең, просто коляскада аякларың йөри синең, алдашасың син диләр. Дөнья аны үзгәртте, еламаска өйрәтте. Моннан 22 ел элек Миләүшә Зарипова кытычкыч аварияга очрый. Һәм шуннан бирле аның тормышы астын искә килә. Ләкин ул үз-үзенә сүз бирә. Мин барбыр яшәячәкмен ди. Һәм шуннан да бүгенге көндә Миләүшә ханым яши. Исәнмесез, минем исемем Динә Нәҗметдинова һәм бу яңа проект. Без сезгә танылган шәхесләрнең тормышы турында сөйләп кенә түгел, күрсәтеп бирәчәкбез. Һәм барсында бүген тәфсилләп сөйләшәчәкбез һәм караячакбыз. Миләүшә апа, сез гомер буе укытучы булам дип яшәгәнсез, име бит? Әйе. Ләкин сез поварлыкка киткәнсез. Менә ничек килеп чыкты мондый ситуация? Бу беләсезме ничек килеп чыкты? Минем теге күптәнге хыял укытучы бит инде. Казанга шул 11 классны бетергәч киттем мин Казанга. Мин документларымны бирдем училищега. Шушы ерак түгел менә Побежимова урамында бар монда шунда бирдем. Әмма ләкин мин кер алмадым. Ул вакытны бит инде авылга теге кер алмагач, ул кире борылып кайту позор санала иде. Шуңа күрә мин короче решила монда калырга да инде и беренче ел мәктәп кулинарияга или тегүчегә эзләдем мин. Икенең бере, потому что ул бесплатный. Ну, анда битен кешеләр алар. Әйе, хәзер бит ул анда да тикрек булмый, хәзер менә авыррак. Хәзер име. Ул вакытны ул бесправный киреп китә иде инде. Шуңа күрә безнең шул Галиәсгар Камал янында что-то гуляйтып йөридер дигәндә, хоп, күрәм шушы ни кулинарный училище килеп чыкты инде. Кердек тә сорадык, урыннарым бар, шулай итеп документларымны да айттым да авылга кайтып киттем. Менә шулай итеп кулинарный училищега киреп эләктем мин. Үзем дә сизмәстән. Ничә ел укыдыгыз? 1 ел. 1 ел гына укыдым. Ни өчен 1 ел? Потому что барыбер теге зур хыял укытучы булу. Мин параллельно монда йөрсәм дә параллельно все-таки йөрдем университетның подготовительный курсларга. Потому что мин кер алмадым, кер алмагач, минем белемем җитеп бетми. И вот белемем җитеп бетмәгәч, мин монда йөри башладым. Вот мин 1 ел параллельно подготовительный курсларга йөрдем. Һәм икенче елны кулинарный беренче елны бетергәч, икенче елны мин уже документларны сдавать итеп, шулай итеп институтка киреп китәм. И әлдә хәтеремдә Тәнзилә Бариевна безнең мастерия Миләүшә китмә, балай да бик тә авыр тормышың авызыңда эпи булыр, ни булыр дип ул миңа бик каты мине үгетләде. Менә ни өчен сезнең тормышыгыз шундый авыр булган? Ничек менә шулай килеп чыкты? Сез бит инде авылга күченеп киләсез Казанга. Сез бит әйтеп китәргә кирәк име, әбигез белән яшәгәнсез, әби белән үскәнсез. Әйе. Ул булай булды. Мин үзем туганмын Казанда. Туганмын Казанда име. Миңа 1 яшь булганда минем әти белән әни аерылалар. Абыйны калдыралар әни белән, ати белән, мине кайтарып җибәрәләр нигә авылга. Но минем әнием кияүгә чыгу сәбәпле мин уже әби белән үсәм. Менә шуңа күрә шулай килеп чыкты. Ну, әнием минем теге әйтмим, что ул әнием килеп бирде, теге ярдәм итеп, булышып, просто мин әби белән үстем. Мин бер яктан ул даже мин бәхетле, как бы минем 2 әнием булды бер яктан, шундый теге, алар икесе дә миңа якыннар. Алар икесе дә бик ни шул хәтлем күңелемә якын кешеләр. Миләүшә апа, бөтен кеше өчен шок яңалык. Сез икенче тапкыр кияүгә чыктыгыз. Икенче тапкыр? Әйе, икенче тапкыр. Менә сез бит инде теге Инстаграмдан, социаль челтәрләрдә мин сезне күзәтеп барам, һәм теге сез шундый бер тулы, тату гаилә кебек тоела идегез миңа. Мөнир белән дә ул бит инде теге сирәк булса да сез сторисларга төшерә идегез. Ни өчен шулай итеп сез аерылыштыгыз һәм икенче тапкыр кияүгә чыгып куйдыгыз? Моның сәбәбе нидә? Мин аны Инстаграмда бик күрсәтеп бармадым. Безнең Алия тугач, безнең аралар сугында. Вот, безнең аралар сугында, менә Алия теге, может, миңа каршы теге, ул бит бала теләмәде, может, миңа теге каршы булу сәбәпле мин таптым бит инде. Миңа каршы чыктым, хотя бүгенге көндә бит инде ул Алияны бик каты ярата.
Шуңа күрә мен белмим, аны безнең Алия тугач, менә курсакка узгач та инде безнең аралар суына башлаган, мен думаю Алия тугач өйрәтмәләр дип, ул аралар безнең ябышмады. Ул гомумән теге әйбәт торган семьяларның да бит ул барыбер бала тугач китекләре була. Безнең бу теге обратно скелевать ситмәде, но мен бала хакына ядып яшәдем, түздем. Ничә ел яшәдегез шулай? 11 ел инде менә Алия тугач, шуннан соң менә но мен үземә сүз әйткәнем бар, әйтәм, ярыслы үземә шундый ошаган кеше булса, тотам да тормышымны менә шулай резко алыштырам дигән шундый уй бар инде как-то менә шулай. Но решаться итә алмый идем. Нигәдер менә нәрсәдер мине туктатып кала иде. Вот, теге Алия дип әйттем инде, Алия тисезәни сүз, үзем теге тисезәни сүз кеш, Алия өчен дип тырыштым. Но хәзер бүгенге көннән чыгып әйтәм, алай кирәкми икән. Аны надо булса сразу аерылырга. Име? Аны бала хакына дип яшәргә ярамый икән. Барыбер бала нормально воспринимает. Кечкенә вакытны ул еще да яхшы воспринимает инде. Алия ул бүгенге көндә тфу вообще все нормально, все хорошо безнең, Аллаһка шөкер. Тормыш тәҗрибәсе инде бу име? Менә мин хәзер менә шулай дип әйтәм инде. Бу минем фикер генә. Мен карап торам, шок катты. Мен шундый мотор сезнең йыртыгыз. Идем менә карап чыгыйк әлеме? Белгәнемчә, син үзең төзегәнсең бу йортны, шулай бит? Без менә беренче иптәшем белән бергә шул минем инде хыял инде авылда үскәч теге йорт төзү, менә бу проектны инде мин үзем неттем прораб белән сөйләшеп, үземчә менә минем проект бу инде, менә мин төзеп бирәм, менә шулай кирәк. Ул әйтә, мондый зал ясап булмый, Миләүшә, ди, менә миңа кирәк шундый зал әйтә. Ничә ясап булмый? Менә моннан перегородка куя, потому что бар инде аның минуслары, өстә балкалары. Әйтә, миңа зур кирәк. Син прораб уйлама әйтә. Менә беренче чиратта нәрсә япсырыз килә тагын. Менә Айнурны нәрсә өчен яраттыгыз, үз иттегез һәм нәрсә белән ул нинди теге поступоклары белән игътибарын үзенә җәлеп итте. Ул әйтәмеш беренче тапкырында менә без аны белән күрешкәч, мен даже исемен дә белмәдем. Вот меня шул организатор буларак бер бәйрәмгә чакырдым, диджей буларак бит инде. Вот и шул без кичтән ул кадрда калдык, берничә организаторлар инде, диджейлар и организаторлар калдык. И шунда сөйләшеп киттек. Сөйләшеп киттек дә, беләс, мол бит, була бит менә 18 яшьтә теге башын югалтасың, берничә шундый мәхәббәт. Менә шундый мәхәббәт уянды. Потрезки. Вот и все. И без шулай WhatsApp таралаша башлады потрезка и ул да шундый кызу, мин дә шулай теге озак уйлап тора торган түгел, менә шулай дип резко все поменяли менә не. Мен аңа әйтәм, ничек уйлыйсың, әйтәм шулай. Мен мәлмәткә барып тормыйм, сүземдә юк, вообще это даже не оговаривается. Вот менә шулай теге общаться итә башлагач, син, ну сорыйм инде, әйтәм, син нәрсә дип әйтер идең дип. Белмим дип, менә шулай и потом утырып сөйләштек тә, и ул монда күчеп килде инде, менә шулай. Син балыклар яратасың. Балыклар мысы Айнур алып әле менә балыклар юк иде. Без Айнур белән менә тора башлагач, Айнур инде бик каты ярата, үзе сөйләр ансын. Аның ул хыялы, аның хобби ул аныкы. Ул аны карый, старта. Мин шулай карап, балыклар белән сөйләшеп кенә йөрим. Ул аның хобби. Ну, тынычландыра. Әйе, инде әлбәттә. Айнур бик шундый теге кызу кеше күренеп тора име? Кычкырып та атырга мөмкиндер. Менә ничек яшисез бүгенге көндә? Мин дә кызу, ул да кызу име, без ике, безнең элек, например, тормыш барса, ул безнең, мин ул тормышта, ул Казанда мин үзем генә кайнадым. Һаман үзем кая барсам да бер үзем, кая кайтсам да бер үзем, тойларга барсам ирсез хатын, мин бөтен җирдә бер үзем. Мин ул тормышта бер үзем кайнадым. Может, ул шуңа кысылмагандыр, миңа иптәш кызым әйтә, синең белән тору бик авырдыр, син белән ул рус кызы инде, пороховой бочкадан же, син баш, минем башыма нәрсә суга, мин бүген шуны эшләп атам. Минем белән тору бик авыр, да, реально. Мин шундый минем куча башымда теге идеялар, миңа шулык минутта кирәк, шулык секундта кирәк. Бүгенге көндә ул ничек? Айнур кызу, миндә кызу. Без икебездә кызу, миңа күбес кеше әйтә, сез торып бата алмыйсыз дип. Без шунысы белән алдырабыз. Ул да тиз кайта, мин дә тиз кайтам, без ачы тотмыйбыз. Без шунда ук сүрелеп атабыз. Без ут итеп, можем кычкырышып та торган, но Айнур теге акыраташып китә, мин бит артыннан акырам. Аны ишетми. Обязательно ул ишетми. Стеналар ишетә. Аннан ук керә ошо яшәбез инде. Менә шулай. Компромисс табабыз. Но бүгенге көндә теге мин үз тормышымда үзем генә кайнамыйм, безнең тормыш менә булай бара ул теге. Менә шулай. Мин әйтмим, бер генә тәмтәм безнең идеаль юк. Булдиннан да нәрсәләр булды менә. База төзегәч ул базада хәлләр булды инде. Ул база теге җиңелеш түгел, кыш көнне запускация иттек. Суы ката миңа шалтырата, фурагысы ката миңа шалтырата. Мин нишләтим соң? Эшлә, син бит мужик, дип әйтә. Мен аша китәбез кычкырышып. Аннан ул миңа теге сүзләрен әйтеп бетергәч, аңа теге җиңел булып кала ахырсы инде ул. Аннан чыга инде бер минуттан. Әйттем бит, мин сиңа кычкырма дип шалтыратып дип. Нәрсәгә кычкырдың дип, үзенең әбәт миңа әйләндереп кайтара инде ул шундай.
Şundan mene ben как раз кеттем инде ярты ел мәйтәм бу елән бетсен шул менә ярты бер ике чайны менә как раз елән бетсен аннан мәйтәм үзем икенче нигә кереп китермен дип. Хәзер нормально инде, хәзер алай шалтыратмый, үзе теге проблемаларны решать итә. Төрле клиентлар бар бит инде, мәйтәм өйрәтәм инде. Клиентлар орышлар әйтмешли всегда правы. Всегда улыбаться надо, всегда этот, мәйтәм шулай сөйләшергә кирәк. Алар хак булмаса да барбы? Инде, әлбәттә, работаем, андый аның өстендә тоже эшлибез. Менә шуңа күрә мәйтәм җиңелеш түгел. Менә булай әйтәм ишел. Әйтәләр ремонт барганда да 20 ел торганнар да аерылып бетәләр. Без торганы башладык. Какой анда? Менә булай иттереп теге как яшәдек инде. Әбиең синең еме Миләүшә апа бик таләпчән кеше булган. Әйе. Ул сине бөтен әйбергә өйрәткән. Шулай бит? Кыйныйдыр еме менә. Буладыр я? Буладыр я? Кечкенә вакытны. Мен әлдә хәтеремдә әле мин мәктәпкә кергәндә дә ул мине китереп үскәчрәк түгел инде кечкенә вакытны кыйныйдыр, буладыр, китереп тындырадыр. Видим усал булганмындыр минелектә. Бик шук булганмындыр дип уйлыйм. Шуңа күрә мин теге үпкәләмим дә, это нормальное явление дип уйлыйм. Ну, элеккеләр шулай булган бит. Хәзер инде ул теге аңлатып, нитеп барасың. Бер генә мен төшәдер. Шуңа күрә, ну, постоянно түгел инде ул. Әллә нигә бер, но зато потом тегенең күз карашымнан аңлыйдыр. Нәрсә эшләргә кирәген. Әле бик усалый. Вот, монда менә диплом, бу минем иң беренче дипломым бизнес-леди женщина года. Мин шушы нене җиңеп чыккан идем. Моны Мөхәммәтшин безгә бүләк итте. Менә шушыннан соң китте инде минем тормышым, популяр тормышым. Менә ничәнче ел булган ул? Так, 2014. Менә хәзер значит ничә ел инде минем тормышым. Менә шушыннан соң китте популярность инде. Ну, 9 ел. Вот 9 ел. Менә уже блогерство, менә шушы тормыш, менә шулай. Бу Алия. Алия садикта, әйе. Бүгенге көндә син үзеңдә әни. Әйе. Шулай бит менә кызыңа кул тиргәнең бармы? Әншәне бит сине шулай итеп тәрбияләп Ну, ул үстергәннәр. элекке тәрбия, ул безнең әбиләр тәрбиясе. Но мин усаламый. Алияны мин менә шулай итеп тәрбиялим, ул мине бер карашымнан тоже аңлый. Буланың спорный моментлары. Ул бөтен нәрсәне сорый, әнием ярыймы? Ул белә мин таләпчәт икәнемне, аны кыйнамыйча да аңлатып була балага. Вот шуңа күрә юк, кул күтәргәнем вообще да юк. Теге кычкырам, әгәр дә нитсә инде бер генә борылып карыйм, и уже ул минем йөземнән аңлый, йөземнән аңлый. Ул минем уже күзләремә карый да ул аңлый. Син әни машуланмыйсыңмы? Ул менә сорый. Әни, мин бүген циркабыга барасым килми. Мәйтәм арадым мин әни. Если бармасам, син ашуланмыйсыңмы ди ул. Мин ашуланам дисәм, ул китеп бара. Димәк, барырга кирәк. Әйе. Иногда инде поблажка берем, но редко берем поблажка. Бер бирә башласаң, тагын сорый башлый, понимаешь? Шуңа гел-гел поблажка биргән. Иногда бергән. Миләүшә апа, сезнең менә игез шундый зур име? Сез үзегез җыштырасызмы? Әйе, үзем җыштырам, но елга 2 тапкыр клиниклар чакырам инде мин. Ну, әлбәттә, как вакыт булмаган көнне бар минем җыштыручым. Ул менә кайда булса китсә, килде бардак калдымы. Мин аңа шалтыратам, көлүчне бирәм дә, ул килеп җыштырып бөтенесен китә инде. Аның якынча бәясе ничә сум? 5000 менә полностью, өйне ул полностью җыштырып китә, порядок салып китә 5000. Но мин күбрәк үзем теге тырышам инде. Ну, хәзер менә бу бизнесларны ачу сәбәпле, озакламый, наверное, аларга туры килеп атнага бер тапкыр конкретно теге җыштыручы өлгер булмас дип уйлыйм уже. Уже теге вакыт җитеп бетми. Идәнне менә ничек үзең җуасың? Мин үзем швабра белән дә җуам, мин әйтәм, мин залларны менә швабра белән җуам, прихожийларны, кухняларны мин кул белән җуам. Ул бер физкультура. Тик кенә утырганчы мин яратам, идән җыштырам, мин вообще яратам. Чиләк белән йөргәндә бөтен җире шәшери, колесонканың эзләре кала. Шуңа күрә мин чүпрәкне алам да шулай йөгереп йөрим мин идә. Идән җыю ул бер ритуал минем өчен. Ритуал? Короче, мен шулай башлыйм. Ага. Шулай иттереп Алия булышамы менә? Булыша, Алия, ул тоже. Әни күбрәк швабра белән җуырга тырыша инде ул. Мәйтәм, кызым, ярамый. Торам. Ул бит физкультура опять. Опять она наклоняешься, опять менә шулай иттереп, бөтен нәйләрне, шулай залларны да сөртеп чыгарга могу иренмәсәм, ну, прихожийларны да шулай. Вот мы с мамой тут нашу брусчатку моем. Тут листья уже. Их убираем. 8-9 ай сез Миләүшә апа белән бергә яшисез, диме? Һәм сез бит инде моңарчы Әлмәттә яшәгәнсез, сезнең кибетләрегез үз бизнесыгыз булган. Менә Миләүшә апай белән яши башлагач, нәрсә үзгәрде? Белмим. Драйверда үзгәрмәде, все так же. Просто кибетләрне яптык та, база урдык ачтык. Һәр базада эшлим. Менә Миләүшә апай нинди ул? Ой. Ага, ой. Ой. Своеобразный. Ага, ну мәсәлән. Үзенчәлеклеме? Ну менә үзенчәлек нәрсәдә?
Ну, білмеймін енді бар енді ана. Ну, мәселен, міне характерға келгенде, не характерде? Характер ауыр сразу. Ауыр? Иә. Жоқ енді нормально. Ну, біз общий язык таба алабыз. Ну, біз екеуміз де ұлт сразу. Ұлт, име? Иә, құтырып кетсек, мен просто шығып кетем, еріп керем де, ананда отырып сөйлесіп. Сіз демектігі қопма қоршы босып, қышқыш босып? Иә, қандай бір бізде жоқ. Просто мен шығып кетем де, ол да мнениесін айтам, мен да мнениені айтам, біз шығып кетеміз де, мен просто, ну, может, беседкаға шығып кірем, может, мұншаға барып, кальян тартып кірем, тыныштанам да, кірем да, отырып сөйлесеміз де, чтобы больше к этому вопросу не возвращаться. Все, ол вопросны на корню решаем. Демек, ортақ фикірге сіз нәтижеде келесіз. Иә. Міне, Олияға келгенде, сіздің өзіңіздің балаларыңыз бірінші хотынан бар иде. Міне, аларға келгенде, бүгінгі күнде сіз алар білән неде мөнәсәбәттә? Біз аралашабыз. Енді телефоннан аралашып тұрабыз. Мен әлмәтке қайтқандан да кіріп шығам. То есть, шулай. Ну, қатын білән башта было ауырақ, а қазір нормально. Сіздің ауыр шоқларыңыз бик көп болды еме, бет сіз енді ничектір грузоперевозкалар белән шөгыльләнә башладыгыз. Менә ничек башланды ул һәм ничек барадыр менә шул эш процессы? Грузоперевозкада мен башта ул фирмага, мен башта эш эзләдем, теге коммуналкада бер үзем кылгач. Бу ничек укып бетергәчме бу или уку вакытында? Бу инде мен коммуналкада тора идем ул вакытны, коммуналкага күчкәч, бик авыр моментлар, тоже акчалсызлык инде ул, только пенсия генә калган вакыт. Бу авариядән соң. Авариядән соң мен инде высшее образованием да бар. Мен уже юридическийне дә бетердем. Кулинарное образованием да бар. Мен кайда шалтыратма, ул вакытны бит инде сотовый телефоннар юк. Ул вакытны городской мен шалтыратам, шунда телефон эш эзлим бит инде. Мени бер җигет алмыйлар. Инвалид первой группы дигәч алмыйлар. Элек бит ул вообще теге инвалид дигәч ул сразу башларына башка бер килә бит инде. И вот шулай шалтыратып, менә шушы бер Сергей дигән нигә эләктем. Ул әйтә, миңа диспетчер кирәк ди, әйдә киләм ди. Килеп бу аңлатты да, иртәнгә кичкә хәтлем эшләргә кирәк, грузларны принимать итеп, газельләргә распределить надо ди. Ну ярар, әйтәм, шулай итеп бу миңа 4 телефон китереп куйды. Ул вакытны Моторолалар бит инде. Мен шулай грузоперевозкада эшли башладым. Беренче ай эшләдем, бу миңа 3000 зарплата куйды. Иртән 6-дан 7-дән башлана, төнге 12-гә хәтлем 4 телефон туктап тормый. Ашарга да, туалетка да тегеләр белән йөрим. Минем бер ай эшләгәч, минем немножко нервный срыв сдавать башлады. Потому что тегендә шалтыраталар, водительләр даже менә көзгә ватылган миңа чыгып акыралар. Мин дә причем инде. Анда бит грузоперевозкада бик күп моментлар инде. Менә бер нәрсә булган, миңа чыгып акыралар. Мин тени эшлим инде. И минем нервный срыв була башлады. Шуна мин нигә әйтәм инде бу хозяинга. Миңа мәйтәм суббота, воскресенье или ял бир, или мәйтәм давай зарплатаны күтәр 5000. Бу миңа күтәрмим диде. И ял да бирмәде. Ну белде минем безвыходное положение, икән, эшләйтеп бу мине калдырды. Но мен узак уйлап тормыйча, анда, короче, можно было чумара ясарга, чумара дополнительный доход үзем инде. Мен анакына тимәдем, анда газелистлар миңа заказ бирәләр, шул заказларны үзем газель табып җибәрә башладым кырыга. Аның заказлары түгел, үзем теге водительләр биргән инде. И шулай итеп, анда диспетчерскидан җыелдык, где-то 1750. Ну, неплохо. 3000 зарплата, 1750. Тагын әле чумара? Чумара, ну, почти 5000, ну, как мен хотела. Гомумән, сіз ничек Миләүшә апаны күргәч ошаттыгыз, гашык булдыгыз һәм беренче хатыныгыз белән аерылыштыгыз? Менә бу момент ничегрәк булды? Мен инде 5 ел аерылганым. Сәбәбе? Ой, бик яхшы төшеләр инде. Просто, ну, характерларда төшә дә кысылды, шуны белән. Төшә белән димәк, сез уртак тел таба алмадыгыз. И хатын бик әнисенең сүзен тыңлый. Вот, шуны белән 5 ел тордык без аны белән, 5 ел мен нитергә пробовал склеивать, булмады. Эшләргә бирми ул миңа, чыгып китәргә кичтән эшкә ярамый. То есть менә аларны шундый бер рамкаларга кертү булды бу инде. Иртәнге 8-дән 5-кә эшлисең дә, бүтән күтәрелергә кирәкми, нинди зарплата бар, шул зарплатага яшисең. Мин алай яшәргә. Син акча яратасың, син эшләргә яратасың, син максатчан. Добывать, ике баланы ничектер нитәргә. Хәзер инде 3 баланы, аларны күтәрергә кирәк. Менә 3 бала диде, Миләүшә апаның бит инде кызы Алия бар. Бүген кенә алар белән, аның белән нидә мөнәсәбәтләрдә? Ой, biz aның белән вообще дуслар. Дуслар? Минем үземнең кызым кебек, но поэтому без аны яратабыз.
Biz işlep koyabız da Nari Milevşa'dan dege, конечно, ну biz ничектер. Вот. То есть, мен аквапаркка бардык, постоянно бірге, то есть, ничектер шулай инде, өзімнікі кебек, ол өзімнікі инде. Кім деп дәшә? Ну, Айнур абый дел миңа, мен Галия дем, Алюшка дем, мен ада қызым деп жіберем. Әти деп әйтмейме? Yok, Adnan Atisi özüneki var, men anın Atisinden şiktirmeyim, bir neşikte, aralışsınlar. Anın öz atası var, söylersinler. Nur abi normal. Ярата, үзитте. Менә Мөнир белән Миләүшә апаның беренче ире була инде бу име бит. Сез ни ди мөнәсәбәтләрдә? Biz men аны күргәнем дә юк. Без аны. Ул теге сезнең арагызга килеп кысылмы, язмы, шалтыратмы? Юк, андай бер юк. Biz яшибез, все, мен аны күргәнем дә юк. Мен аны бер тапкырына күрдем. Ул нидә булды? Алияны әтисеннән алганда, ул подъезд төбендә чыкты, яле йөгереп машинага утырды. Шул яраттан гына подъезд төптәгенә бер силуэт и все. Битен күргәнем. Миләүшә апа менә әбиегез турында ничек үлде? Һәм ничек менә хәбәр иттеләр аның үлгәне турында? Әбием инде мин тәү кайтып килгәндә дә ул инде картые. Ничә яшь карты? Ул аның 90. Уже ие. Ул менә әле бер 7 ел элек кенә үлде. Әйме? Ие, 7 ел элек кенә үлде. Ну, урт битем инде вафат булды инде. Все картлык ишенде шул картлык. Шул, ну, Алия тугач, мен кайта алмадым. Менә кайтмылык мен 5 елга бер генә кайта идем. Вот, хәзер генә ел сайын кайтам, теге картайган сайын туган як тартадылар бит инде. Вот, ул вакытлар менә бер көн ишем калды, Алияны алып кайтып живой күрсәтәлмәм. Булай теге фотолардан. Юк, фотолардан ниләрдән күрде. Живой алып кайтып Алияны күрсәтә алмадым. Ничәпне үзең янына монда Казанга алып кайтмады? Ул инде йөрмидер, ул ята иде. Кем карады аны? Аның килен, малайы, ул төп йортта бит инде безнең, төп йортта. Безнең килен ул беренче укытучым минем инде, ул без шунда торалар инде. Анан ул килмиде, ул өйнән башка ул теге 1 сәгатьтә тора алмый. Менә даже районнарга кызларына барса да, ул 1 минутта түзә алмый. Так. Бу сезнең бу безнең монда спальня. Әйдәгез кирегез. Монда спальня. Монда инде безнең кровать, монда шифоньер, монда инде минем туалетный столик, монда инде мин бидәнәм киенәм шунда. Анда косметикага килгәндә нинди косметика яратасыз? Нинди брендлар? Мин төрлесен дә алам. Әнәүне дә кулланам, төрле косметика. Нинди мин теге сайланып утырмыйм. Мен основной Төркиядән алам, алып кайтам или Дубайдан, ан косметикаларны основной алып кайтам. Качествосы. Dior, Dior, менә шундый ниләрне алам мин качественно, ну аннан стараюсь аларга. Бөтен. Әмма шифоньерме? Әйе. Ошып карыйм әле, нәрсәләр бар анда? Нинди киемләр бар? Менә монда сөлгеләр, монда киемнәр. Иң яраткан киемең менә әлеге шифоньерда. Монда мин күлмәкләр яратам, костюм, мин классика күбрәк яратам инде. Классикадан киенәм инде. Монда инде Айнурныкы монда юрганнар да кергән, конечно, Айнурныкы. Менә шул. Киемнәр теге үзем теге стилист белән киенергә тырышам инде мин булганда. Синең стилистың бар. Әйе, мин бер-ике стилистым бар, без шуның белән сөйләшеп, обычно инде менә барып кайтасы бар әле тагын. Менә әтигә килгәндә, менә син әйтеп уздың инде, соладыр иде. Кем булып эшлитре? Ул строительный компанияда строитель, обычный инде ул үзенең бригадасы, шул кечкенә үзенең бригадасының башлыгы күбрәк бара ул менә шул. Ул теге гомер буе шулай бюджетны анашыл эшләгән инде, ул гомер буе менә теге туры юлдан йөргән инде ул теге урламаган. Әйе, менә шул туры юлдан, шул зарплатадан шулай яшәгән инде гомер буе. Хотя ул бик яхшы укыган, аның башы да булган, бик яхшы ниткән, просто ул үзен реализовать итмәгән. Хотя әйткәннәр, укырга кер, давай, ул зур кеше дә буласы булган, аның башы бик әйбәт эшләгән. Ни сәбәпле әтиең белән әниең аерылышкан? Мин әйтә алмыйм инде аны ник аерышканнарын. Теге әти инде, әнине гаепледер, әнине гаепледер. Шуңа күрә алар мин теге бер-берсен гаеплиләр. Видимо, туры килмәгәннәрдән характерлары буенча. Менә әниеңнең икенче гаиләсендә балалары бар идеме? Юк име? Балалар юк, без икәү генә шул авы белән икәү. Авы бит инде Казанда, мин авылдайм инде. Ну, авыем минем җәй буе безгә кайта иде. Каникулда ул бездә. Әниең ничә вафат булды? Әнием рак белән авырта.
Ул менә как раз 11 класста. Әти тоже, әти 76 яшендә вафат булды, просто больницага шулай резко уртты да ул. Больницага салдым да мин аны, как раз больницага салдым да без инде отношениялар бик әйбәт, бу өйдә торганда инде ул миңа килеп бирде, теге миңа бик әйбәт санаторияларга, путевкалар алып бирде ничә тапкыр. Мин аны сөйендә. Печень белән проблем булды ахырысы, теге гомер буе прямо сигарета тартып, шул ятты да ул, бер айда ул больниста үтте. Ну, аңа ши булмадан да минем күрше хатыным, бик усал хатын бар ие. Миңа хәтле 11 кеше торган, ул беркемгә дә яшәргә бирмәгән, ул жаловаться иткән Сергейга. И мине тоталар. Сен үзеңә шумара ясаганны белеп ала. Белеп ала. Бу хатын сөйләп бирә моңа. Ул ишек төбенә гел тыңлашып бирә инде, шулай иттереп. И миңа андагы диспетчерлар, кызлар заявка принимать иткән диспетчерлар, ул миңа 27-28 зарплата китерде. И 30 көнне бу белә. Шуша хәл турында. И миңа кызлар чыктылар да инде телефоннан, Милоша ди, алар мине шу хәтта уважательләр янда 5 кызның заявкасы мин принимать итәм, бер үзем распределять мине. Мен анда, если честно, 4 диспетчер эшен башкара идем. 4. И алар айттылар, Милоша, сине ди анда күршең жаловаться иткән, сине тотканнар ди, син инде шумар ясадың, син бит безнең заявкаларга тимәдең бит диләр инде. Бит минем үземнең заявкалар иде ул кызларым әйтәм. Белгән Сергей ди, сине август айында эшләтеп, сине хәзер кумакчы булалар ди. Мәйтәм алай икән, мин тиз генә документларын җыйдым да, бер водительне чакырдым да, тоттырдым да, җибәрдем. Итеп бирмәйтәм Олег дигән алда хәтеремдә. Зачем менә дигән диспетчер килде. Сиңа хәтле монда кем генә эшләмәде. Китмә инде мәйтәм. Юк, барыгыз мәйтәм. Мин әйтәм бит инде. Ничек курыкмадың менә эшсез каласың бит бит. Менә хәзер шуннан бит инде һәм минем опыт бар. 2 ай опыт бар. Мен уже грузоперевозканы белән. Алар только газель белән генә эшләр бит. Шуннан как раз тысячелетие 1000 еллык Казан бит инде 1 августтан бирәм объявление в банк дигән бу вакытның гәҗитләр бар, шунда тоттым да объявление бирдем. Юстым түләдем дә, була ни була. Әкрен генә минем заказларым китте. Бер шалта, мен анда уже газельләр белән түгел, мен уже КамАЗларга күчтем, мен уже номерларга күчтем. Мен уже фуралар турында уйлый башладым. Алар узкий круг эшләр, мен уже расширяться итә башладым. Мен уже 1 айда 1 августның айында мен әлдә хәтерем 30 000 зарплата эшләр. Минем пенсия ул вакытны 1200 иде. 30 000. 30 000 зарплата. Сентябрьдә 60 000 эшләдем. Октябрьдә уже больше. Мен 8 айда 2 бүлмәле квартира ясап, евроремонт ясап куйдым. Беренче мәхәббәтегез олмас. Имә бит ул бер ничә ел элек вафат булды инде. Бер 8 ел бардыр инде. Менә әгәр дә ул исән булган булса, имә сез ничектер аңа кияүгә чыккан булыр идегезме? Чакырыр идегезме? Яшәр идегезме? Мен уже авылга кайтсам да, мен бит Казанга киткәч, ул бик каты эшә башлады. Ул айнымады. Шуңа күрә эшкечелек ул минем өчен бик авыр әйбер. Шуңа күрә ул эше бергәнлегә мен чыкмыйдым кияүгә инде. Әгәр дә менә утырып сөйләшсәгез, мин ташлыйм, киләм, яшибез, тормыш корабыз дисә, ул вакытта булган булыр иде. Ул вакытта булган булыр иде. Так әйтәм, ул менә бик каты эште инде ул айнымады. Менә сәбәбе нидә икән соң? Белмим, мин шул Казанга киткәнче ул сала башлады инде, аның бит менә без йөри башлагач, анда бит инде әтиәнеләре каршы чыкты, аның туганнары каршы чыкты. Мен әле дә хәтеремдә, мен аны Инстаграмнарда да язам. Ул вакытны кәнсә дигән әйбер бар, авылда бер генә телефон бит инде, шул кәнсәгә без утны сүндерергә онытканда, әнисе кирип киттек шул кәнсәгә утны сүндерергә. И утны сүндереп чыгып килгәндә, аның апалары бар, әнисе, апасы, әтисе ягыннан менде икәүгә чыкмаган карт әбиләр безнең өстебезгә килеп керделәр. Шунда килеп керделәр дә, и алар миңа шунда ябырылдылар. Шунда әйтмәгән сүзләр калдырмадылар миңа, син хәерче буласың. Миңа шунда шул хәтле кыйын булды, Алмазның нишләргә белми, Алмаз теге нәрсә әйтергә дә белми. Ул дәвапымы шунда кемдер инде ди. Нишлисез инде бу елмаеп кына инде. Алла кирәкми, нишли ул вакытны Алмаз шундай эшмидер. Шулай итеп алар әни миңа әйтмәгән сүзләр калдырмадылар. Прямо минем килеп курткаларыма ябыша башладылар, шулай инде. Шуннан ул Алмаз тышыксы иде. Ул озак уйлап тормыйча шул кәнсәнең бөтен тәрәзәсен ватты да чакты. Менә булай итеп бәргеләп кенә бер тәрәзәдә калмады кәнсәләр. Мен теге бер апасы бер якка ачты, бер апасы бер якка ачты. Сез монда нәрсә дип кысыласыз? Ул минем кызым нишләп шулай, нишләп? Шунда мен яртысын ишетмә, мен чыктым да егылдым, абынып теге пыялаларга. Шуннан мен чабам, арттан Алмаз чаба, тегеләр агынып калдылар шунда. Мен шунда әйттем, мен тормыйм, яшәмим, мен кияүгә чыкмыйм, үзеңә достойный кыз тапмыйм.
Хәерче баласы, нәрсә, анаңны кара дип, аны нәрсәгә әйтеп бетермәделәр инде. Әмна аның әтиенесе кем исең? Ну, алар хәлле семьяе, алар амбарда әтисе амбарщик, авылда зур. Әнисе шушы кәнсәдә уборщица иде инде. Ну, алар хәлле семьядан иде. Вот шулай иттереп, менә шул көнне минем китек. Бу бүлмәдә чын принцесса яши. Так, о. Анда Алияны белмәсез, безнең Алияләне. Да, Алия. Алия, хәерле иртә. Алия безнең әле йоклый, иртәнге як булгач. Привет. Авырта әле ул, тамагы шиште аның, шуңа күрә немножко ята әле ул безнең. Бу Алияның бүлмәсе. Алия ниченче класста? Ул быел 5. Ага, һәм мәктәптән тыш нәрсәләр белән шөгыльләнә? Цирковойга бик каты йөри инде ул цирковой. Ал нәрсә белән генә йөрмәдек без аның белән. Нинди генә кайда гына танцы дисеңме, теге ни дисеңме, җырга дисеңме, аны кайларга гына йөртмәдем. Ул үзенә шул цирковойны выбирать итте. Цирковой белән калды. Менә цирковойда инде бик яратып, бик теләбери, ул шпагатта, ул башта гына йөри. Тегендә нәрсә безнең? Безнең монда ванной, әйдә. Да, ванной. Да, башта аякны куям, потом күчеп утырам. Без проблем, мин керәм чыгам. Андый, мен даже өскә биек керәк тә менәм. Андый аты беренче көннән булмады инде. Ул сабрим опыт белән килә инде. Без проблем керәм. Әмма бүген көндә бит син Башкортстанга кайтасың. Менә әти әнисен күрәсеңме? Күргәнем юк. Күргәнем юк. Ну, теге апалар үлде инде аның. Алар хәзер инде картлар, булар да авырталар ди. Ну, алар мен бит күп сөйләм передачалардан тыңлыйлар. Тыңлыйлар име? Потому что ничем белән, минем бит 2 туган апам, аны Алмазның абысында кияүдә. Мен аларга кайтып бирим. Но күрешкәнебез юк. Күрешкәнегез юк. Шуңа күрә без анда нидә, әйе. Вот шулай итеп, каршы бер күрешкән. Шуннан мин ничә еллардан соң кайттым. Мин сразу травмадан соң сразу кайтмадым. Менә 10 елдан соң 10 елдан соң, по-моему, беренче тапкыр абый алып кайтты. Ул говорит итте инде, әйдә, пожалуйста, кайт. Әйдә, мин кайтмыйм әйтәм. Әйдә, кайт дип, шуңа менә абыйм алып кайтты да. Мин как раз шул Гөлнарга кунакка килдем. Диванда утырам. Что-то мне колясканы алып киттеләр. Коляска пычрак булгандыр инде ул. Анда бит мине өйдә икенче коляска, например, анда. Мин диванда утырып торам. И как раз кемдер лаш-лаш керә. Шуна керде берсе басып тора. Чәчләре үскән, сакал үскән, исерек, киеме шакшы. Карасам Алмаз. Мин шуннан әллә нишләп китте мине. Минем ул карап торды, керде дә, шунда минем каршыма басты. Басты да, биткән бу дип әйтәсеңме ди. Әйе. Биттем мин ди. Менә шушындай Алмазга мин әйләндем ди инде. И җылап җибәрде. Мин бер сүз дә шалмадым. Мин катып калдым. Мин авыз да шалмадым. Ил шуннан карады да, күзеннән мөлдерәп яшьләр акты да чыгып китте. Без ул көнне кайтып киттек Башкортстанга, Айкотта, Казанга. Мин чыкканда да Белорус арбасында шунда капланып йоклап калды. И ул шуннан соң мине күрмәдем, шуннан соң үлде инде. Бу аппаратка басыр өчен башта һәрвакыт кроссовки кирәк, ни өчен? Потому что стопа тотып бетми. Стопа тотып бетмәгәч, шуңа күрә ул очень опасный әйбер. Шуңа күрә, чтоб менә басып торсын өчен, надо кроссовки кияргә обязательно. Ага, бу миңа коен баласы мешәйт микән? Похоже, миңа мешәйт итә. Төртеп чыгарсак ничек булыр икән? Коенлап. Тортсаң ни? Зоопарк. Бездә зоопарк, әйе. Миңа мешәйт итә. Прямо асты белән бергә тортсак. Әйе, торт булай. Отнасына яки көненә ничә тапкыр шөгыльләнәсез? Ой, элегрәк көндә шөгыльләнәм. Бу араларда менә дөресен әйтәм. Бер ай басмадым мине точно, кызлар. Это, конечно, ялкаулык дип аталайны, но кирәк. Бер бассам, мин басып китәм. Бер бассам, име? Бер басмасам, басмыйм мин. Менә шулай. Бер китеп куясың. Әйе. Всё, короче, и шулай шөгыльләнәм. Ул, во-первых, теге билгә, нигә менә шул как бы имитация ходьбы дип атала инде ул. Менә билләрне тотарга нигә бик әйбәт әйбер инде. Син нипса диета тотасың, Миләүшә апа? Тотам, мин кичтәрен ашамаска. Мин 80 килоем бер заман шулай коммуналка күчкәч име. Мин шулай тазарып аткан идем. Мин ябыктым. Шул ППД инде утырдым, ППД утырып, нитеп, шул торам да. Так. Может, кире утрам. Ну, где-то бер сәгать шулай мен заниматься итәм. Ничек таныштыгыз Миләүшә апа белән? Һәм ни өчен яраттыгыз? Нәрсә өчен яраттыгыз? Свияжскида таныштык аны белән. Ул бара зур мероприятие алның. Анда бу должен был, бүтән диджей булырга тиеше. В итоге соңгы көндә ул диджейны алыштырып, мин булдым диджей. Аппаратурада басып тордым. Әле бөтенсен таныштырганда Миләүшәгә әйттеләр, таныштыр инде,
Я не знаю, как его зовут. Он менің исімін де білмей. Анары... Кто-то. Анары таралдылар да бітінісі. Біз кеттік, мен кальян яратам, сразу айтам, без никотина, обычный кальян тартам. Біз түшіп кеттік классқа, да уже әзіне кішілер қалғаны. И что-то мен білмейм неге кеттім іске, и мен ұша отыра бітінді. Аны аптышырға керек. Егеттер басып та, ничего аптышырға, сомейтем, ничего аптышырға дедім. Мен ошаны көтерін өтшіп кеттім. Просто алар колясканы түштірділер да, қойдылар да. Біз отырып диванда, мен шында шеттен мен аларны білмейм, менің ішім біткән ебет, енді мен аларны білмейм, кальян тартып отырам. Мен оша диванда отыра. Келелі, сөйлеші келді де, біз қора қаршы отырдық да, и где-то 3-4 қатқа сөйлешіп отырдық. Анары WhatsApp-тан нетіп, нешіктір, оралашып, нешіктір мен шылай кетті. Мен аны блогер екенін де білмеген, мен аны шындай бизнестары бар екенін де білмеген. Как-то шылай оралашып. Демек, сен аны просто кіші боларақ өзекті ератты. Нешіктір ол жұмышақ тілі. Мені бірінші қатыннан андай болмады. Әміне бірінші қатын не дейді? Әйде шауыштырып қарық әлі. Түгі шауыштырға ярамы дейлер енді, бірінші қатын не дейді? Шында шарые? Әшәкі тілейді? Наверное. Он не рәнжетті, мені мәнені рәнжеткен кіші білән, мен уже все. Нәрсеге бірінші тәдірге? Ол пішірақ сөздер айтты. Даже бекініп пішірақ сөздер айтты. Даже айрылға аштын продолжалось это. Анары әне барып, заявление yazып, шуның білән атып өзіне. Заявление? Ол нәрсе үшін енді тігі заявление? Тігі оскорбление. За оскорбление ме? А что грозит за это? Нәрсе была? Анда штраф берділер анарға. Нешеме? 5,000 штраф берділер анарға. И шуны білән біз туқтаттық. Но әне бүгін күнде де балаларын ала, қарый, бұлыша, алар қазір нешіктір более-менее нормально ашып кеттілер. Но мене шундай даларны. Мене әнесі де аның, мене жеңем сізні. Құтырып, ақырып, мен сізні жеңем deyip, мене шулай. Мен жеңі болмай, мен ешар. Мен бары өзімді кірішем. Мен аны нәрсе болса да, мен аны бұлай, мен бары өзімді кірішем, барам. Нәрсе дейлер әлі, Миша күтіңі тишер дейлер бі? Сағынсыз күтіңі тишер. Мен сондай, мен бары өтем, мен бары өтешекмін. Ну, сен өткін кіші, мақсатшан кіші, көрініп тұрайны. Әміне сен айтасың, әне болыша, әміне сен өзің бағаларға, қотыныңа нешік болышасың, оқшалата болышасың? Алимент. Алимент? Ол неше сумында алимент? Ой, біз пока мене ол вопросқа решается, но обижать етмейбіз енді. Біз әлігі аквариум янында бірнеше тапқыр тоқталы бұздық. Әменде Милоша апа айты, Айнұрдан сұрарсың, дей. Шашылайды. Потому что аквариумны мен яратам, мен қараймын. Сіз енді Айнұрдың екінші қотыны еме бейт, бірінші қотыны ешітіп те білем, Айнұр өзі де айта бек ұсал дей. Мене сіз Айнұрдың қотыны білен неде мене сәбетлерді шолтыратамы, неше? Yok, biz общаться etmeybiz. Иногда шол алимент вопрослары белән решать болабыз. Yok, мен общаться etmeyim. Әміне қойнана нинде? Қойнана бигәйбәт. Шул хәтлем әни ул кешелекле ул. Ул менә Айнур белән характерын караганда ул вообще тыныч. Ул менә шул хәтлем ул төпле, ул сабыр, ул бик акыллы ханым. Бик акыллы ханым. Без аның белән общаться итәбез, без аның белән сөйләшәбез. Безнең уртак серләребез дә бар. Шуңа күрә ул яктан бик хөрмәт итәм, бик яратам әнине, шул хәтлем ул бик әйбәт әни. Менә грузоперевозкада мин эшләдем 16 ел, сүземдә юк, мин бик әйбәт эшләдем. Күп акчалар эшләдем, югалтулар да күп булды анда, сүземдә юк ул. Менә нинди югалтулар? Минусқа киткән шоклармы? Булды, конечно, бер көнне. Ничә мең инде ул менә? 6 миллион ярым коньяк нурладылар. Мин бер көнне чыгардым да түләдем. Элитный коньяк иде, бер фура поддельный паспорта җибәргәннәр. Анда ничә вообще 20 тонна. 20 тонна, 6 миллион ярымлык коньяк очты. Ульяновскада бер фирма бар иде, ишетәм бу фирма ябыла. Алар миңа 1 миллион 200 акча должны иде. Шуннан тиз генә менә мин кеше табып, ул кешегә бандит дип әйтеп 200 мең түләп, мин ул акчаны кайтарттым. Хәзер ул кеше намаз укый бирә. Бөтен кешене кидать итте ул, анда 50 миллион. Ул шундый эш, анда акулы булырга кирәк. Менә ул бизнеста акулы дип йөртәләр иде. Акулы булырга кирәк. Мин теге бик аз минутка киттем. Анда күп кеше минутларга калган күп булды инде. Аннан соң теге бытовой химия белән әйләнеп капландым 1 миллион гына груз анда инде. Асында түләдем инде. Пиво белән әйләнгән грузлар булды 700 меңлек аларын түләдем инде. Шулай бер заман шул фурга утырып товарны алып кайтып сатып йөргән шакларым да булды. Булды инде, короче, анда шундый. Ул үзе мен аны бик ярата идем ул бизнесны. Бик ярата идем. Хәзер менә кайтсам дип, хәзер не хочу. Эшлисем килми ул бизнеста, но ул вакыт белән шул хәтле яратып эшләдем. Ну менә ул шакта сез акча күбрәк эшлидегезме бүгенге көндәме?
Ул бит менә шундый, ул бит бизнес шундый әйбер, ул бер Бүген керә иртәгә юк. әйе, ул грузоперевозкада да әйбәт эшләдем, мин сүз әйтмим, хәзер дә мин начар эшләмим, әйбәт эшлим. Бүген көннә менә былтыр гына алып идем. Былтыр мин 3 квартирага, 2 бишәр бүлмәле квартирага ремонт ясадым. Һәрберсенә айнурга хәтләмәле бу. Шуннан соң Мерседес алып утырдым. Аннан соң менә Афрейм төзүдек, ансын бергә бит инде. Менә шулай 1 ел эчендә ул менә. Мин теге конкретно санаганым юк. Минем башымда һаман ул акча китерергә тиеш. Киттек без дусларым сезнең белән хәзер Афреймга. Мин хәзер пересаживаюсь коляскага. Бу минем урам коляскасы, мысы домашний. Мин обязательно утрам, потому что бу коляска белән өйдә йөреп булмый, а то пычраты менә. Всё, онсы өйдә кала. Хәзер машинага үзем утрам. Единственное, әле пока минус машинаны үзем, колясканы үзем алып куя алмыйм. Но Алла берса, быел планда инде Мерседеска обязательно кран куярга. И кран белән колясканы алып куярга дип торам инде. Алла берса. Вот всё. Монда идән җибәргәндә иптәшем Алия җибәрә инде. Юлда булсам берәсеннән сорыйм, колясканы багажникка тыгырга инде. Вот менә шул. Ага, бу безнең ручное управление белән. Монда газ, тормоз, бер нәрсәсе юк. Монда инде ниләр обычный. Вот, просто аяк урынына мин кул белән эшлим. Ой, абый җаным, сәлам әйтәм, ни хәл дим? Ага, хәзер тегеләр. Сен ди, сполошный кисеп чыктың бит. Я кая шулаймы дим әйтәм. Тоттым да теңгәдә кисәдән сумкада бар я 5, әйтәм, минем сумкада 500 бар я. Абый әйтәм, менә сиңа 500 әйтәм, менә бүтән акчам юк әйтәм, монда дим. Әйди картага переведу әйтәм, күпме кирәк дим. Хәзер ана балам, мин белмәйм инде, каян белим. Шуңа кайттым да, менә сразу юк ди. Анан не бу әйтәне, әйдә чыктым әйтәм, коляскада. Коляскада дип аптырап калды инде. Әйдәм коляскада. Орта коляска әйтәм, но мен чыга алмыйм әйтәм сиңа. Әйдә әйтәм, ул бар ки безгә карап кулына монда ди. Китеп барды инде буга. Кайттым да, Румизага сөйлим. Айда, эйстәре не билеш апай. Права лишает вообще как бы сплошной гады. Син 500 тыгып атасың, дурак ты. Анда ди 100 мең бирәләр ди. Мин каян белим. Шулай дип сплошной тыгып вообще кертеп, әле еще картага предлагать итә. Вообще бошың киткән синең. Мин бит бер катлы шундый. Тик кенә бер не знаю, может гына садага, может гына. Ой, сериал синең белән диләр. Миләүшә апай, без икенче локациягә килеп җиттек. Бу глэмпинг дип атала инде бит, Афрейдом. Ничә сум сарыф ителде һәм гомумән ничә ай эчендә төзелде әлеге үй? Без моны сентябрьдә төзи башладык. Сентябрьдә төзи башладык. Декабрьнең 1-ендә инде ул әзер иде. Беләсең, теге мен өйдә полностью ял итә белмим. Минем башым һаман нәрсәдер уйлый, йоклаганда да уйлый, минем һаман баш һаман уйлый. Менә миңа полностью или море кирәк, или беренди җир кирәк. Мин шуннан бардым да, бу домникта менә полностью ял иттем. Телефонда тотмыйдыр янда, прям полностью от и до инде. И шундый менә шунда ук минем башыма карам, әйтәм, бу неплохая идея, әйтәм, каралым, әйтәм, моны ясарга була ич дип уйладым инде. И шуннан кайткач та җир изли башладым. Ул март ае инде. Март айында эзләдем, таба алмадым. Февральдә ялттык без. Февраль, март эзләдем, апрель эзләдем, җир таба алмадым. Шуннан әйтәм, ярар дидем дә, бу идеяны калдырып тордым инде. И шуннан бит менә Айнур белән танышып киттек. Айнурга әйтәм, әйдә, шулай итеп төзигәле әйтәм. Мәтәм ул синең менә конкретно үзеңә тота торган мужской бизнес, ул ризалашты инде. Менә шуннан килгән бу идея бара. Минус яклары эше күп, сүземдә юк, карап торганда гына бик матур, бик, например, но эше бик күп, мәшәкатьләре күп, эше күп, без тем более теге кыш көне сдаваться ителдек бит инде. Айнур белән йөреп чыгырбыз әле монда. Әйе, эше күп реально. Әйтәм, төзегәндә дә хайран, төзегәндә әле более-менее менә шул запускаться иткәндә бик авыр булды инде. Хәзер инде коллега кереп киләбез, Аллага шөкер, менә хәзер икенче домга инде уже әйтәм, анда уже шишкаларны бывать итеп уже готовый барабыз инде. Так, менә бу фурак дип атала инде. Моя. Моны ничек әзерләргә кирәк, ничә сәгать кирәк? Ну, минут утру где-то сунут, утрами где-то 1 сәгать. Вот, сливается где-то минут 30, утром 1 сәгать. Бу потому что бер куплы су, бер куп су китә монда. Боковая печка находится на монда, то есть топкасы. Менә моннан утром да ягам инде. Ну, әз генә җайсыз нәрсәсе бар. Печкасы яна торган җире менә монда, кирү җире менә монда. И тыкканда менә булай бөтен курткалар, бөтен ниләр янып бетә инде. Менә булай тыгарга кирәк. Менә бу фурак ватылганы бармы? Бар. Бар име? Ватылганы бар менә. Последствиясы. Моны ничек клиентлар ваттымы инде моны? Ну, анда ачылган вакытта неопытностьта, нидә бөтенләй бер кирде дә инде. И все, вот.
Үсмені де барып ясап қойғансыз. Ясадық неттік, әлі әзірек тағын отремонтируем. Чуть-чуть еще бар. Бұл фурак пока ябыла, бұл неше? Бұл қазір 1-6 сағат, 5-6 сағат мен аны қар яғам. Бұды постоянно ұлтын тұтып, яғып тұрға. Айдаңыз яғырға Ну, яқты, мен яғып жібердім, конечно. Вот, просто ұлтын тұтырасың дайын дорожа, ки жібересің, ол шулай янып кете. И все, просто яна, түтіні шыға, яна, шулай ішлей. Мұнда қоядыр мұнша бар ебет ағы? Мұнша артта. Айдаңыз мұншаға. Топкасы наружный. Яға тұрасың, кіре тұрасың, топкасы не. Ну, бітінде ауылдағы мұншаның проблемасы бар еді. Ишігі бірте. Но біз ол проблеманы шықтық. Біз яға ишік заказали. Полностью олыштырабыз да, темір ишік қойдырабыз мұнда. Чтоб уже интікмәске. Вот. Еще. Еще бұнда? Мұнда шол нюанс бұзлана, потому что мұнда бар аның отдельный конвектор жылытқышы. Но ишік ябылмағанға ашып тұра енді. Поэтому пока шындай. Мұнсы отдельно юына тұрғаны. Қойнар соқтың су мұнсы сама парилка. Мұнда ентігі шобыналар? Мұнда шабыналар, мұнда юыналар ие. Міне бұл мешаны тізіріші неше сум кетті? Біз аны сатып алдық 400-ге. Бұл мешаны ме? Ай, ол прям готовый кетірділер да отырнаштырдылар. Просто суға канализацияға біздің прораб өзі подсоединять етті. И все, бұл готовый. Бұл екінші этаж. Мұнда неше кіші сия, һәм бұл ішләні біткен мейінді? Так, мұнда біздің матрас 2×2, может 4 кіші, может 5 кіші, может 2 кіші ятаға. Но біз мұны салынайбыз, обычно 10 кіші кірді деп. Шірәні бітуі yok, мұнда перилы қоясы бар, потому что өзіңіз көресіз, бек опасно, мұндан түшіп кетерге бұла, мұнда перилысын қоябыз. Вот. Бұл 2 диван, мұнда 2 диван бар, алар ikisi раскладывается, жайып можно ятырға. То есть мұнда 2 кіші, мұнда 2 кіші, 4 кіші, анда 2-ден алсақ тоже, мұнда уже 6 кіші, и мұнда тағын бір спальня бар. 8-10 кішіге, в принципе, рассчитан дом. Постельный бельелар, полотенцелар, қар вақытын алып келеміз, чисталар. Қар вақытын алыштырамыз. Мұнда бетінде санузел. Мұнда кухня, бүтін посудалар, бүтін кастрюльлар, бүтін әйбір бар. Холодильник, микроволновка, бүтін әйбір бар. Габаритлары очень удобны, шакры. Ну, это да, машина комфорта, для комфорта и машина. Ну, да, Мерседес яғынша неше сум инді олны? 7 миллион. Ушынды оңайлы инді? Мен ана шул не деп алдым, не үшін мен шул кран инді. Меня бигерек те шул кран. Мен вообще не люблю, когда яратмын кешелерден сұрарға. Менә нәрседә булса, менә колясканы просить инде теге. Мен яратам всегда бүтән җирдә үзем. Мен шуңа өйрәнгән инде. Шуны куам мин. Шуңа күрә bu машинаны багажникларын үлчәтеп, нитеп, менә шул кран куйдырыр өчен алдым менә аны. Менә быел Мәскәүгә барып куйдыртасы 1 миллион аны куйдырды. Һәм мен аны былтыр куйдыртмакчы идем, былтыр айнур белән чуалып монда. Не до крана было, если честно. Шулай итеп мәш киттек. Миләүшә апа, әмнә никах турында сөйләшмәдек бит әле без. Әйе. Никахны без укыттык. Башкирияда, кстати. Менә шулай туры килде ул. Biz qaytib ketdik de Башкирияга. Biz все спонтанно. Biz ikimiz de шундай теге Айнурда миндә кызу кешеләр. Все спонтанно oldu. Рискотурганга китте. Резко бизнесларын ябып шулай. Менә все спонтанно получилось. Теге резко. И без кунакка мине таныштырырга Башкирияга кайтып киттем. Ни өчен дисәң, теге беренче иптәшем мин бер вакытта Башкирия бер тапкыр да кайтмады минем белән. Вот, без ikimiz иптәшем белән кайтып киттек дә, но безнең никах юк иде. Без әле тормыйбыз да бергә. Вот, и шуннан ул монда Казанда квартирада тора. И вот шулай итеп, без анда мулла минем бер туганымның инде сестрем кайтты. Әйтә укытып алмыйсың никахты. Әйтәм, без анда укыттыктан, Казанга килгәч без тагын укыттык. Теге әниләрне полностью теге чакырып, уже истәлгә әзерләп инде. Анда инде туган якта да укытыра туры килде. Менә шулай булды ул. Мин даже канәгатьмен, менә үскән җирдә укыту әйбәт бит инде ул. Вот, менә шулай туры килде. Вот, аны кабул иттеләр инде. Мәйтәм, ишексең сезгә кияү егете дип, шул бик яраттылар инде. Ой, наконец-то. Ирле булып кайттың дип. Бик шундый довольный булдылар инде. Әмнә абый дигәнне Миләүшә апа сезнең мөнәсәбәтләр динкендә нинди? Бик әйбәт абыем белән без шул фатерләмәйбә. Абыем белән ашып, итеп, дус яшәйбез. Бүген көндә 2 малай үстерә. Вот, бик әйбәт Аллага шөкер аның белән.
Бу беләсезме, бу минем күптәнге хыял иде инде ул име. Менә теге коляскада утыргач инде теге төрле бизнеста бит инде пробует охота. И мин как раз то парикмахерский ачып мәйтәм эшләп карыйммы дим. Аннан үзең эшләмәгәч бит ул име теге үзең парикмахерскийдан, например, бит инде үзем эшли алмыйм утырган килеш. Ул булмый. Ул реально үзең эшли торган эш булырга кирәк. Минем ул күптәнге хыял. И шуннан соң ярдәм итәм. Ну, тырнак ясыйм килми. Бу тырнак реально не хочу инде. Ул, во-первых, теге узак вакыт нәйрәм итә. И потом мин терпим җитми теге мотор итеп утырга. Мин кылды булды ясарга мабу. Мин теге аккуратно тиз кирәк. Миңа тиздә кирәк. И мин теге аккуратно итеп мин нитем да там менә нитми инде. Пасихам чыга башлады дип әйтим инде. Шундыйрак теге мелочь работа яратмыйм. Вот, шуңа күрә шуна теге шушы афрена төзедектә бит инде хәзер мин до этого башка бизнесларда занималась. Инде хәзер уйлый башладым. Әйтәм, нәрсә белән заняться икән? Әйтәм, нәрсә эшләр икән? Что-то шулай менә чыгып, просто для души йөреп кайтып, кешеләр белән адашу. Идә бит ул хаклы битәсең. Мин шушы нене башыма лазер төште. Бер адаш просто яшәп утырая. Мәйтәм, чем заняться? Мәйтәм, менә шу тырнак ясыйм, сейчас белмим мәйтәм. Мин шундый бистакул хатым име. Дейте клейнде. И вот шулай итеп, ул Миләүшә апай лазер эпиляция же можно дип. Точно мәйтәм. Тиз генә тегене хәзер ноябрь айында без тиз генә укуын таптым шунда аппаратын шунда ук тиз миңа бит вакытында кирәк секундына. А то яна бит ул. Если ми перегорать итсәм, ул бизнес бармый бит. Миңа секундына, минутында шуңа күрә пороховая бочка инде безнең. И вот шулай иттереп, тиз генә аппаратын, әле помещениесын табып, шулай иттереп, менә бу бизнеска кирип киттек. Аллага шөкер, уже мәшкил шулай эшләп тә ятабыз. Бу аппарат ничә сум? Бу аппарат 400 мең. Әгәр дә арендага алсаң, әгәр дә сразу сатып алсаң, ул 220 мең. Вот так вот. Аның бар үзенең ниләре, хитрыслары теге нәрсәләре, ничек алырга хочеш. Булай сразу сатып алырга не. Аппарат яхшы, без аппаратны башта берне алып карадык, тикшердек, потом икенчене сразу алдык. Мин теге башта арендага алдык, тикшереп карадык, потому что мин андай рискованный түгел, башта тикшерә кирәк, аппарат ничек эшләр белмим. Потом уже монысын вот алдык. Менә шулай. Син бит башкаларын да ничектер өйрәтәсең име? Менә хәзер бүген көндә обучение белән хәзер шөгыльләнә башладым. Бүген беренче группа минем чыкты. Менә хәзер икенче группа Алла бирсә 17 февральдә укыйлар инде. Алар потом миндә килеп практика үтәләр. И менә шул аппаратны алып, уже мин аларны шул бизнеска кертеп җибәрәм инде. Менә шул ничек итеп примерно аңлатам клиентлар табырга, ничек эшләргә. Вот шулай итеп уже икенче группа дәвам итә. Алла бирсә дальнейшем шулай дәвам итәсе белән. Меня бигышый, шул хәтлем балдыйышым, менә так нравится. Тем более общение шул хәтлем. Аннан соң мәйтәм менә кызлар алып, потом әле минем дальнейшем планы тагын массажный ниләр алып, аппаратлар алып, массажный аппаратларга кызлар куеп, менә шундый ещё короче. Ясап карыйсызмы? Әйдә, жат, давай ясыйбыз сиңа. Беренче тапкырмын иптәшләр. Беренче тапкыр, так. Так, иптәшләр, беренче тапкыр лазерный эпиляциягә килдек. Так, хәзер тәминем гел. Менә лазерный эпиляция ясаган чакта нинди кызыклы, шундый мочаралы ситуациялар булган бар. Әллә нәрсә теге юк, киләләр шул теге сөйләшәбез, кызыксынабыз, сөйләшәбез инде, менә шул теге общаешься инде, менә шул самый главный теге, әллә мочаралы, әллә нәрсәләр булганы юк теге. Запоминающий дип әйтәм инде. Так, давай. Но клиентлар в основном каян килә? Клиентлар, дуслар, 20 ел бергә укыган, кулинарийда утырган кызларым килә башлады. Институтта укыган кызлар килә башлады. Таксим, менә байтар, натурата, менә шулай. Шулар килә башлады. Вот, основном менә шу сарафанный радио кызлар менә друг другу передают. Менә шулай иттереп, менә шулар килә башладылар. Основном шул күрешергә дә киләләр инде. Кайберләре подписчиклар да килә. Менә башка кешегә бара алмадык. Менә именно без сиңа, именно сиңа захотели дип, шулай нитәләр киләләр. Ул авыртмый, курыкмый яме? Авыртмый икән. Аңлавымча, сез әле теге менә ике бизнестан тыш, әле квартираларны теге ничек сдавать итәсез инде? Посуточно сез арендага бирәсез, име бит? Бу менә бу фатирлар гомумән нинди акчага алынган? Ну, минем бит инде менә грузоперевозкада эшләдем, ничә нидә НЛда эшләдем. Мин теге акча эшләргә тиеш бит инде. Мин һәр вакытта акчаны югалтыра тырышмадым, недвижимостларга шулай вкладывать иттем. И вот мин ул квартираларны ала идем, сата идем, ала идем, сата идем. Где-то елына берничә шулай 25-30 квартирада сатырга могла, вот разные теге шулай. И аннан соң менә былтыр бит инде хабар күтәрелеп китте резко.
Мен уже тиз генә ремонт ясап, посуточно сдавать итәргә булдым. Миләүшә апа, бер ара сез НЛ бизнесында лидерлык позициясын алдыгыз име бит? Һәм менә мин бүгенге көндә сезне инде Инстаграмда күзәтеп барам, социаль челтәрдә име. Сез күбрәк менә үзегезнең бизнесыгызга басым ясыйсыз. Менә IFRM, теге менә лазерный эпиляция килгәндә, НЛ ничектер икенче планга күчте шикелле. Бу нәрсә белән бәйле? Әйе, шулайрак, НЛда эшләсәң, анда лидерлык позицияны алып була, но анда көн төн эшләргә кирәк. Мин бер генә урында эшләргә яратмыйм шул, миңа вот разнообразие кирәк. Менә үземнең бизнес монсыда, мен НЛ ташламадым, мен һаман ул бара. Шул теге на остаточном доходе инде бара, шулай теге әллә нигә бер зумнар үткәреп алабыз инде. Но упорно да, конкретно көн-төн НЛда уже эшлим дип әйтә алмыйм. И параллельно уже бар. Менә хейтерларга килгәндә, сез бит әле блогерда. Миләүшә апа, сез действовать в одном инде, грубо говоря. Блогерда үзләре хейтерларыгыз бармы? Бар, Инстаграм тулы язып тутыралар. Теге 10% бар инде, барыбер язалар. Менә нәрсәләр язалар? Менә мәсәлән язалар, син юри коляскада утырасың, үзеңнең теге хайт синең, просто коляскада аякларың йөри синең, алдашасың син диләр инде. Менә шулай, аннан теге ирем белән аерылып Айнурга чыккач, инде минем менә Айнурның әнисе, әни килде дә бит инде, язалар инде. Бер яшьме арагыз күпме? Менә шулай, Айнур бит инде 35 яшь, миңа 44 яшь. Ничек тә булса унижать итәргә тырышалар инде. Мин андыйларга теге әйтмим, хәйтерләр алар тоже плюс инде, мин аларга аград итмим, Алар ахват күтәрәләр. Шуңа күрә мин аларга әйтмим, пускай шундый күп, алар бик күпләр язалар. Миләүшә апа, безнең чыгарылышыбыз инде азагына якынлашты инде, име? Һәм инде әлеге проектның кагыйдәләренә буйсынып, без сезнең белән конкурс игълан итәргә тиеш. Таләпләрен, условияларын әйтеп китәсезме? Менә без бүген база отдыхында ял булдык, ял йортында булдык бит инде име. Без анда 4 кешегә уйнатабыз пригласительный ярты бәясенә. Анда керә мунча, фурак, дом, бөтенесе под ключ. Просто ашалып килергә кирәк була. Шушы главный условиялары сиңа миңа подписаться и комментарийларда уже отмечать. Обязательно. Һәм лайк куярга. Һәм лайк куярга. Һәм икенчесе бит әле тагын. Икенчесе, менә без сезгә хәзер күрсәтеп үтте, лазерная эпиляция бушка. Вот, кем җиңә, без проблем киләсез, мин сезгә уже үзем лично лазерная эпиляция ясаячакмын. Шулай итеп, безнең беренче чыгарылыш тәмам. Язылыгыз, лайклар куегыз һәм инде әлбәттә комментарийлар язырга онытмагыз. Сезнең белән мин Динә Нәҗметдинова идем. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.